Selam do'stlar, biz bugun Izgi Vali diskotugida. Artistlar hazır, so'rovlar hazır, qo'zg'aldik. Merkasidan endi zo'r, endi erkin, endi motor, bunda kishida yo'q ekan. Lekin Всё bo'ldi. Пока. Yo'q. İyi. Yo'q. İyi. Var mı kanalar? Halaga. Ikkimizdan da. Bir-ikki so'rov bersam bo'ladimi? 38 yaş bitti menga. Ol boks ben Siz shun xatli kartmini? şunday kart ben. Rahmet MTV, rahmet Tatar Aziz barıgızga da biz yangadan oyunda. Farida selam. Selam. Mening senga bir-ikki so'rovim bor muhabbat turida. Aytali zinhar, mana tavga uchrashuvga jiyinir uchun senga ko'pmi vaqt kerak? Suygan yarima chiqqan vaqtda vaqt bek tez o'tadi. Mendagi bir narsani aytmay tezroq mashinaga hashavam. Yo'q, bu tavga uchrashuv. O anda endi bek uzoq hazırlanarga kerak endi. Makiyaj, kiyim solim deganday. Kirpiklar, qosh yasatib qo'yirga oldan o'kimi? Yo'q, men umuman yasatmayman, o'zimgina endi biroz matashtiram. Sen bu aydama tur. Siz Renata Taybi ishlarimi? Как сказать? Yok. Секрет. Yigitlar, biz bugun muhabbat turida сөйләшәбез. 14 fevral har birigiz uchun narsa ol. Bizim için o muhabbet. Yigitler sizin için o. Valentinkalar, все. Kısaca. Aşıklar günü. Bütün жерде kızıl şariklar. Kızlar beyremi. Bizim bir yanğa çıktı. Bugün 14 fevral, 14 fevral. Kısaca bizim bu yanlış jır çıktı, yaratam diyor jırda. Biz bugün boş karabız olay birse. Bek motor jir, rahmat. Siz tыңладыңыз mı? Tыңлаңыз. Барлық музыкаль площадкалар. Çünkü benim resimim. Lavıyız. Is ketgach, menga beg'ishay. Tezgina menga yobug'u sirlarini oshali zinhar. Narsa kim? Yobug'u sirlarini oshali. Aytmayman ali fakat. Aytali menga zinhar, ot ham xotin qiz orasida do'stlik bo'la olammi? Men bo'la ola deb o'ylayman. Shundan da bo'la ola, chunki mening onday do'stlarim bor. Lekin u endi albatta nidir бүтән do'stlik. Ham ul do'stlik bo'laygina berilmay. O bittigi Qalgan. Ayy. Shuna ko'ra men shunlab meni aytasim kela. Men o'ylayman onday do'stlik bo'la ola. Menga zinhar mana o'z obrazing turida сөйләп ketali. Men bugunga kelganda shunday obraz olirga bo'ldim. Amerikanskiy azrakkina, oq rubashka, ishida mini top, ham endi jinsi, u endi oyoq kiyimi bilan albatta nishliyali o'tib ketadi. Senga bergan bo'lakni бүтән kishiga bo'lak etganing bormi? Yo'q. Men menga ansu bilasizmi ish qarayman. Senga bo'lak bilmamda. Shunlab aytasizmi? Shunlab aytaman. Lekin mening senga bir-ikki so'rovim bor. Sharobjon xotinina bugun narsa bo'lak etdi. Men очень романтик. Men irtablattirdim. Чтобы она кайф тагыдай bo'lsin sanayman. Men ularga kukay пожарил Ирак формасында ол shunday романтичный сосиска bilan зато tamog'ida to'q. Shu нормально и романтик. Yori kayfi ko'tarilgandir. Alida kayfi tushmay. Allohga shukr. Mana xotining seni mana diskotekka yosh qizlar yonida nechik jibardi? Ol bilib ketganini bilmay. Esanmisiz? Esenmisiz? Xayrli kech, bayramlar bilan sizni. Rahmat. Sizni de. Xotiningiz mana bu qiz bilan bo'lgan munosabatlaringizni biladimi? Mana bu kız bilenmi? Evet, qiz bilan. Yok, benim bilen tugul. Benim xatimim de. Anlaşıldı. Rahmat. Rahmat. Sizga de rahmat. Aytali menga zinhar, mana usturalshik, pikaper yigitlar bilan normal yigitlarni ayira olasizmi? Shunday qiziq so'rov.
Юк, айыра алмыйм. Әлегә тормыш өйрәтмәгән. Өйрәтмәгән. Ярар, өйрәтер. Әйт әле миңа зинһар, менә подъезд төбендә утыручы әбиләр синең турында нәрсә уйлый? Кыска күлмәк кия башлаган бу кыз дип уйлыйлардыр. Егер менә синең соңгы клибың iPhone 13 iPhone-га төшерелгән. Дөресме? Дөрес. Әйт әле миңа, менә кайчан син 14 iPhone аласың? Икенче клип төшергәндә 14-нче iPhone төшерәбез ала бирсә. Байбулат, сәлам. Привет. Син минем күзләремә карый аласыңмы? Әйе. Байбулат, әйт әле, кайсы очракта свидание уңды дип әйтә аласың? Менә свидание кайсы вакытта уңды? Менә синең шикелле кыз килә дәйме? Һәм ул шулай матур дип килә, һәм ул свидание ахырында минем күземә кара әле. Димәк, синең күзең башка җиргә төшә, свидание уңа. Әйт әле, менә бүген синең WhatsApp-ыңа күпме Валентинка рәсеме килде? Менә туганнар төркеменнән тыш. Менә бүген минем WhatsApp-ыма туганнар төркеме генә түгел, башка төркемнән дә хәерле иртәләрегез уң булсын дигән бик күп хәбәрләр килде, һәм мин моның белән бәхетле. Миңа калган Валентинкалар кирәк түгел. Мин сезгә дә шуны телим. Әле видеосы бар бит аның. Дөйсез дусларым дигән ак каеннар белән бергә. Байбулат, менә әйт әле, идеаль хатын кыз ул? Син. О, рахмәт. Примеркасы да нинди зур, нинди иркен, нинди матур, монда кеше дә юк икән. Ринат абый, бүген менә монда бер юньләп биюче кеше юк. Ичмасам сез биеп күрсәтегез әле. Серьезно, что ли? Вообще биймәделәр. Вообще билмәделәр. Юньләп биюче юк дим. Генә бийми, хоп. Вау! Килеп чыктымы минем дә? Мәхәббәт ул Икенче тормышның икенче этабы. Ул мәхәббәт бик көчле әйбер ул. Бик көчле әйбер. Мәхәббәтсез кеше яши алмый бу дөньяда. Мәхәббәт булмаса кеше әле кайчан үлеп бетте. Аңладым. Рәхмәт. Яратып, яратылып яшисе килә. Менә миңа 52 яшь. Әйе. Сез шундый яшь икән? Да, яшьләр һаман белән мәхәббәттә яшим. Һаман дискотекаларда яшьләр белән бергә рәхәтләнеп күңел ачып җырлар дирим. Шәп итеп биеп. Биеп, да. Рәхмәт бик зур. Хәерле кич, исәнмесез? Исәнмесез? Бәйрәм белән сезне. Рәхмәт. Исемегез? Руслан. Руслан. Әйтегез әле, зинһар, менә сөяркәгезгә нәрсә бүләк итегез бүген? Беләсезме, мин ялгыз, минем кызым юк. Аңлашылды. Рәхмәт. Инде кайбер ниләргә Валентинкалар бирәм инде шунда теге. Кайбер ниләр, нинди ниләр? Ошаган кызга инде шунда. Аңлашылды. Кызым пока юк чисты. Әйт әле миңа, менә син романтикмы? Мин бик нык романтик. Ул ничек романтик? Романтик ул беләсеңме? Мин һәр иртә саен үземнең сөйгән ярыма завтрак пешерәм. Төшке аштан көтәм, аның эшенә барып бергә аш җибез. Кичке кайтканда, әлбәттә, ул соңрак кайтса, аны ужин пешереп көтеп торам. О, син шундый романтик. Мин гомумән идеаль. Юк. Әйе. Юк. Әйе. Әйт әле миңа, менә мәхәббәт беткәч, кайсы яшелчә бозыла? Помидор. Дөрес. Зарина, сәлам. Сәлам. Әйт әле миңа, менә сиңа бүләк иткән иң зур чәчәк бәйләме ничә чәчәктән торган иде? 101 роза, О, ни ди төстә? кызыл. О, бик матур, бик шәп. Зилә, менә минем сиңа бер фәлсәфи сорау бирәсем килә. Яратып яисә яратылып яшәргәме? Яратып һәм яратылып яшәсәң әйбәт инде ул, ләкин бер дә булмаса яратылып булса да яшәсәң тагын да шәбрәк. Һәм без сезгә менә бу шәп комбоны телибез. Амин. Һәммәгезгә дә. Менә синең күптән түгел генә учак янында клибы чыкты. Менә мин дә, тамашачылар да аны аңлап бетермәде. Нәрсә турында ул? Нәрсә турында икәнен аның икенче чыгарылышында күрерсез. Беренче аның интрига шулай создавать иттек. Кешегә ничектер кызыклы булыр дип уйлыйбыз. Икенче сериясында 2 бүлектән торачак история шундый. Бәлкем бу теге заманча кыз урлаумы? Анда кыз урлау да бар, ничектер афера да бар, бандитлар да бар. Шуңа күрә сериал кебек төшерергә булдык. Дәвамын кайчан көтәргә? Дәвамы Алла бирсә яз төшерер. Без менә TMTV каналында көтеп калабыз.
Иә, әлбәттә. Рахмет. Карарсыз. Исәнмесез, хәерле кич. Исәнмесез, хәерле кич. Исемегез? Данил, Данил Бәйрәм белән сезне. рәхмәт. Сезгә бер соравым бар иде. Менә бәйрәм уңаеннан сөяркәгезгә нәрсә бүләк иттегез? Кем белән? Сөяркәгезгә. Я не понимаю, что это. Әйт әле миңа, менә идеаль ир-ат нинди булырга тиеш? Идеаль ир-ат юмор хисанда булырга тиеш, икенчедән ул шибәр булырга тиеш, өченчедән ул бай булырга тиеш. Һәм бетте. Җитәр. Рәхмәт. Һәм ул минем яраткан ир-атым булырга тиеш. Бетте. Хәерле кич. Хәерле төн. Хәерле төн, Ансу, ниһаять без сине күрәбез. Ишетмибез генә, күрәбез. Аллага шөкер. Без бүген мәхәббәт темасына сөйләшәбез. Һәм менә сезгә бер-ике соравым бар. Гөлназ, әйт әле, менә Илсур синең йөрәгеңне ничек яулады? Алар гримеркада концерт вакытында егетләр берсе биюче иде, берсе баянчы иде һәм берсе Илсур битендә алып баручы. Футболкаларын салдылар да, майкаларын и отжимание ясый башладылар. Уже теге Німейтем нормальный егет инде бу такта. Һәм шундай bir образ. Һәм шул минутта ничектер Илсурга башкача карый башладым. Илсур, Гөлназда булган иң яраткан сыйфаты? Бар микән алар? Хәлегә. Икебездән дә. Гөлназда булган аның шаянлыгы, шундай ут кебек янып торуы минем теге ничектер үзенә каратты дип әйтергә кирәк. Теге мин башка кызлар белән Гөлназга чаклы очрашып биргән вакытта да теге шундай бик назлы дип йөри торган кызларны яратмый, менә шулай тотып тора торган. Ала да җибәр, менә шундай кызларны яратадыр. Менә шулай ягынан. Илсура һәр вакытта ошый да кара брюнеткалар. Күрәсез әйме? Кара брюнетка. Әйт әле миңа, менә бу бәйрәм көнендә ир-атларга бүләк әзерләргә кирәкме? Ну, миңа калса ир-атлар өчен 14-нә иң яхшы бүләк ул. Күп сөйләшмә. Гомумән сөйләшмәсәгез дә була. Истерикалар оештырмас. Тукта, мин хәзер язып барам. Ага. Истерикалар оештырмыйсың, сөйләшмисең, бары тик матур итеп елмаеп, матур итеп киенеп, сиңа биргән бүләкләрне кабул итәсең. Вуаля, ир-атта канәгать сиңа. Аңладым. Рәхмәт. Язып барыгыз. Без бүген бәйрәм турында сөйләшәбез. Һәм менә бу бәйрәм уңайыннан яраткан кешеңә нәрсә бүләк иттең? Мин яраткан кешемә торт пешердем. Ләкин Иренмичәме? мин үзем дә бүләк инде бер карасаң. Шунысы дөрес. Менә шул нәрсә пешергәнмендер. Тотып тор әле, пожалуйста. Тотып тор әле, зинһар. Менә булай уңайрак сөйләшүе. Шакур, әйт әле, зинһар, менә сине монда охрана ничек кертте? Син теге өлкән яшьтәге кеше буларак сорыйм. Белмәм, монда бит инде охранда өлкән кешеләр, таныш белгәннәр, теге пенсиядагы, запастагы кешеләр, алар охранда эшлиләр һәм инде бөтенесе мине белә. Аңлашылды. Хәзер кыскача блиц сораштыру уздырабыз, яме? Иң яратмаганым, син белгәнеңчә, әйдә. Шуңа күрә әзерләдем дә инде. Кузгалдык. Беренче сорау. Ир-атның 4 аяклы дусты ул? Эт. Диван. Икенче сорау. Хатын-кыз букчасында бер кайчан да нәрсә юк? Нәрсәсендә? Букчасында, сумкасында. Тәртип юганда бер качанда. Дөрес! Киләсе сорау. Уялган хамелеон нинди төстә? Зәңгәр. Pink Floyd төсендә. Раунд. Панч. Әйт әле миңа, яңгыр астында синең үбешкәнең бармы? Нәрсә эчкәнем? Гафу ит, монда Эчкәнең, менә күренеп тора, ПФР вәкиле. Үбешкәнең. Әлбәттә. Без хатын белән яңгыр яуган саен урамача мәйдә киттек. Качып йөри инде яңгыр яуган саен, мин качып йөри. Күренеп тора, иҗат кешесе. Киләсе сорау. Балачак дусларың белән аралашасыңмы? Әлбәттә, менә Сөмбел Билалова безнең монда, без бер класста 10 ел укыдык. Сөмбел 5-легә генә укыды. Син күчердең. Мин төрлечә укыдым. Аннан күчердеңдер.
Койшағын сымбіл көшірерге бередір. Теге кайфы болғанда Һәм соңғы сұрау, ең популяр сұрау. Бар мы яңа жырлар, брат? яңа жырлар языла, братлар һәм сестралар деп әйт. Була берса, хәзер теге альбом өстендә эшлим дип әйтә алмыйм, ләкин яңа жырлар, яңа сингллар өстендә эш алып барыла. Аллаһы бирса, илһам килеп торса, якын араларда ишетерсез дип ышанып калабыз. Илшат, сәлам. Сәлам, хәерле кишләр. Менә бер сорауым бар сиңа. Монда булган артист кызлар, кызларның берсе сине свиданиягә чакырса, кайсы кызның тәкъдимен кире какмас идең? Ансу дигән кызны мин кире какмас идем. Номерымны язып ал. 89172 3800. Администратор Рөстәм язып куйды. Рәхмәт. Шалтырат. Сез өйләнгәнме? Бүген генә предложение ясады. Ялайсам кызык булмый, рәхмәт. Сез өйләнгәнме? Әйе. Әйтегез әле, сөяркәгезгә нәрсә бүләк иттегез бүген? Бүләк итмәем бер әйбердә. Ник? Потому что Бүләксез калдырдыгызмы? Мен верный. Ярар, рәхмәт. Сән сау булыгыз. Бәйрәм белән сине. Сезне шулай бәйрәм белән. Рәхмәт. Сиңа бер-ике соравым бар. Менә сине бокс белән шөгыльләнә икән дип сөйлиләр, дөресме ул? Шөгыльләнәм инде. Ну, белмим инде, теге 38 яшь бит инде миңа. Ул бокс белән. Син шунхатлы картмыни? Шундый карт мин. Бокс ул просто теге самозащита инде, һәм инде ул тренировкалар ягыннан яхшы инде. Чөнки мин бит инде бокска барам, кеше кыйнар өчен, груша кыйнар өчен түгел, анда физическая подготовка ибет. Вот, шуның өчен тирләтә, хәрәкәт, сөякләрен селкенә. Менә ничә тапкыр сине кыйнаганнары бар? Бик алай кыйнаганнары юк, Аллага шөкер, мин теге үзеңә эшле корт тиеп, миңа тимиләр. Жәллиләр. Корт кешене жәлимез бит инде. Син хатын кызга нәрсә бер кайчанда бүләк итмәс идең? Хатын кызга бүләк итмәсем, бер кайчанда тәк бүләк итмәсем. Сәгать? Һәр вакытта да үземнең туган көнгә, яисә берәр бәйрәмгә һәр вакытта да сорыйдым үземнең тормыш иптәшемнән ири. Ул теге вакытта йөргән кыздан сорыйдым. Әгәр бүләк итәсең килсә, давай миңа сәгать бүләк ит. Мин һәр вакытта да әйтәләр. Вот сәгать бүләк итсәң, ярамый диләр әйе. Шуның өчен миңа бүләк итмәделәр, мине хәзер бүләк итмим. Үш итеп, биме? Итеп әйе. Дөрес. Дөрес. Сәгать. Пока.